Бу күннәрдә ХГУның аймак институттарынагы студенттер үннәтен үгрәдек ишчәләр. Прай 32 волонтерлар тогызның танышы. Улар 15 октябрьгә тере кинекторның орта тогыз апарырга үгрәнәрләр. База аның аймак көсегеләренең танызып алырлар. Кинекторның Обилимпикс атык чемпионатында аймак тогызда итбол шаткан хази уен улус аралазар. Аның арыл мин прайнеме итболшам дип адалша. Бүлге волонтерлар арасында былтыр бу керекте аралашкан кызлар болган арох. Улар монда бусарның прислерның үлескәнәр. Хайдак тогыз апарганыңар шокта бергәнәр. Шепүл пасагызны аралашыткан шон марагның сайтында санга алып барырга керек булар. Обилимпикс чемпионат Россиядә бүл үзенчә хәти ирче. Шәһәкәсиядә икенче хәти булар. Ул акмындагы профессия технологияларының колледжында, Базахаратасагы мондагы колледжда апаралар. Анда илек җәкәзе аралзары көрүлче. Ул санда сагысын уян 18, Хулах Базахарах оды уян шибергәйгә кезе, жақсы кыймарын полбин шаткан 9 кезе. Олар пустарының пілстерін 10 аймақ номинацияда сынерлар. Көздім гелзі, халы сидері, идінжік, кипазық тігірі, пазада пасқызы. Шылсай пумарық алғыдылып одырша. Бүл андар пастағызны, репортаж сомы көрім керс барған. Бұқтыр ХГУның шетері кеніктерге жақсы болысқанар. Бүлде ол 9-ға садан саларлар деп әзініс бар.